Hayırlı irte, ilning tüp телеканалында Татарстан яңалыклары, Туры эфир студиясында Чулпан Әмири. Чыгарылышыбызны мобилизацияләнгән гаиләләргә ярдәм итү буенча яңалыклары белән башлыйбыз. Казанда балаларга ташламаларны рослау өчен махсус пластик карталар бирелә. Алар муниципаль һәм республика мәдәният учреждениеләренә һәм спорт объектларына кертергә кулланыла. Карталарны кайчан таратачакларын башкала мэриясендә өстәмә рәвештә хәбәр итәргә тиешләр. Шул ук вакытта бушлай йөрү өчен бушлай өлешчән мобилизациягә чакырылган гаиләләргә ярдәм итү чараларының берсе аерым транспорт карталары гамәлдә булачак. Ташлама дүшәмбедән 10 октябрьдән эшли башлый. Исегезгә төшерәбез, Казанда республиканың башка шәһәрләрендәге кебек үк үз вакытында ярдәм күрсәтү өчен махсус штаб булдырылган. Волонтерлар да мобилизацияләнгән гаиләләргә балаларын карарга, үй эшләрендә, көнкүреш мәсьәләләрендә булышырга әзер. Добрая Казань игелекле Казан оешмасы илне якларга җибәрелгән гаиләләргә ярдәм итәргә әзер булган волонтерларны җыя. Волонтерлар командасына язылу өчен телефон номеры экранда күрсәтелгән. Башка темаларга. Китап байлыгын ничек сакларга? Бу уңайдан махсус оештырылган фондның бизнес, хакимият, җәмәгатьчелек белән хезмәттәшлеген ничек ныгытырган? Россия Федерациясе Мәдәният министрлыгының китапханә фондларын саклау буенча төбәк үзәкләрен төзү турындагы инициативасы нигезендә Казанда халыкара фәнни-гамәли конференциясе узды. Татарстан Республикасы Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев милли китапханәгә шәхси фондыннан 3500-дән артык китап бүләк итте. Татарстан, Россия һәм чит илләр авторларыннан алынган шәхси бүләкләр, архив кулъязмалары хәзер китапханә киштәләрендә саклана. Ирекле кулланышка 200-дән артык китап бирелде. Аларны тапшыру тантанасы конференция барышында оештырылды. Шулай ук конференцияга китап мирасын реставрацияләүне төбәк үзәкләрендә оештыруның теоретик һәм практик юнәлешләре, бу эшкә бизнес вәкилләрен, җәмәгатьчелекне җәлеп итү юллары да каралды. Труды выдающихся ученых, философов, литераторов, одним словом, вековые чаяния в этой отрасли. Да и есть чему учиться. Оснакай районы авыл хезмәтчеләре кышкан ныклы әзерлек белән керә. Көз уртасы якынлашса да, басуларда эш тынмый. Оснакай кырларыннан безнең репортаж. Бөртекле ашык амбарларга саклауга куелган. Хәзер кукуруз уралар. Бүгенге көндә инде без азык әзерләүнең соңгы этабына кердек. Кукурузны битереп маташабыз. Район буенча 140 мең тонна сенаж салынды. 25 мең тонна печән әзерленде. Һәм бүгенге көндә 100 мең тонна силос салдык. Аллага шөкер дип әйтәбез. 2 еллык запас әзерләдек. Әле инде үзегез күреп торасыз, базлар толды. Хәзер курганнарга салабыз. Кукурузның уңышы 180-220 центнер арасында. Барлык авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре якынлашып килешә, һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Барга исәнлек, саулык, сәламәтлек, киләчәктә дә шушындай матур еллар килсен. Эше барның ашы бар. Җирне яратырга, иренмәскә генә кирәк. Мансур Хәйретдинов нефть чыгарудагы эшен ташлап авылга кайткан. Үзем Балтач авылыннан шушы колхоз системасына кире кайттым. Маған нефтяной системада эшләгәнем. Авыл хуҗалыгына ярдәм булсын дип шушы КамАЗда эшлим. 3 ай инде 3 ай утырганымда. Авыл хуҗалыгында бик рәхәт, түләүләр дә шул. Һәрбер кешегә шул карашлар әйбәт. Көннәр булса, менә Алла бирсә, битергән шул кукурузларны. Авылларда әнә шундый эш сөючән кешеләр булганда, маллар да тукышлар, табыннарыбыз да мул булыр. Фәнис Мөхәммәтов, Әлфия Иксанова, Татарстан яңалыклары, Азнакай районы. Безнең телерадио компания Русфон Хайрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм акциясын дәвам итә. Бүген 9 яшьлек Ислам Мустафин тарихы. Ул сәламәт булып туган, 2 яшендә табиблар аның баш миендә шеш тапканнар. Хәзер балага тернәкләнү курсын узарга кирәк, ул кыйммәт тора. Гаилә бездән ярдәм көтә. Әтисе белән туп тибеп уйнау, әлегә бу кечкенә Ислам өчен уйный ала торган бердән-бер уен. Аңа 9 яшь. Авыру борчымаса, ишек алдында башка малайлар белән бергә футбол уйный алыр иде. Ул сәламәт булып туды. 2 яшьтә балалар бакчасына йөри башлады. 6-нчы көнне бакчада көйсезләнә башлаган. Тешләре чыга дип уйладык. Хастаханәгә илттек. Аппендицит диделәр. Аны алдылар. Аннан 2 атнага аңсыз ятты.
Ислам аңына килгәч, табиблар аның баш миендә шиш ачыклаган. Шулай итеп, яшәү өчен көрәш башлана. Шишне 2016 елда алалар, ул тернәкләнү курсын уза. 2018 елда авыру кабат үзен сиздерә. Берничә операция ясыйлар, терапиядан соң терелүенә өмет туа һәм 9 ел эчендә Ислам беренче адымын ясарга мөмкин. Тернәкләнү вакытында без хәрәкәтне көчәйтү өстендә эшләячәкбез. Ул мөстәкыйль терәк янында басып тора алсын өчен. Шуннан соң гири башлау турында кайгыртабыз. Хотя бы, чтобы научился самостоятельности уж. Ул үзе аякта басып тора алса яхшы булыр иде. Ул әлегә үзе савыттан су да чалмый. Без эшертәбез. Ләкин гади балалар өчен бик гади булган нәрсәләр дә Ислам гаиләсе өчен бик кыйммәт. Гаиләгә ярдәм итү өчен 55-42 номерына дети сүзе белән SMS хәбәр җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Чулпан Әмири, Эльмира Җәләева, Татарстан яңалыклары, Азнакай районы. Бүген Мәүлид бәйрәме кичәсе. Ягъни Мөхәммәд пәйгамбәребезнең туган көне. Бу кичә барыбыз өчен дә улуг бәйрәм. Чыгарылышыбызны Ислам сәхифәсе дәвам итә. Сүзне Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Татарстанда көннән-көн иман йортлары артып тора, искеләре яңартыла. Бүгенге чыгарылышыбызда Буа районының Килдурас авылы мәчете эшчәнлеге белән таныштырырбыз. Әле күптән түгел генә авылның бай тарихлы мәчетендә төзекләндерү эшләре тәмамланды. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Мәчет мәсьәләсе bizning инде 90 елда беренче күтәрелде мәчет манарасы. Аннан соң яна ремонтлап безнең үзебезнең тагы да Лаш ягыннан чыгучы Гыймранов Рашат Карибулла улы. Ул минем әле ни түгел, авылда гына түгел, күршедә булып торарак бик горурланабыз, анага зур рәхмәт. Әле күптән түгел генә моны бу бинага ремонт кирәк булды. Ул яна үзенең ярдәм кулын сузды. Һәр даим ярдәм итүчеләр нәселе хөрмәтенә әлеге мәчетнең исеме дә Гыймран дип атала. Шулай ук мәчет салдыруда башлап йөрүчеләр исемлегендә Нигъмәтҗан Мөхәммәтҗанов та бар. Гомумән Килдурас мәхәлләсенең тарихи юлы озын. Тәүгесе 1839 елларга барып тоташа. Архив чыганакларында Габди Кылмөхәммәтов мулла булып торуы искәртелә. Совет чорында Килдуразда атаклы дин әһле Камәрдин хәзрәт Салихов имамлык итә. Яңа гасырга әйләнеп кайтсак та, дини белеме булучыларга кытлык юк бу авылда. Аузу биллахи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мин Килдурас авыл мәчетенең Кадим абый хәзрәтебез Кадим абыйның ярдәмчесе булып, имам үзе юкта имам вазифасында башкарам, булай мәзин вазифасында башкарам. Мәчет ул авыл халкы өчен бик кирәк. Ул уйландыра да, җыя да, тәрбияли дә. Мәчетле авыл иманлы да, нурлы да ди халык. Халык әйтсә, хак әйтә. Менә бүген көндә җәма намазына килдем. Мәчеткә шулай йөрибез. Иләй намазларына да, мәчет җәма намазларына да, гаит намазларында бигрәк тә тулы була мәчетебез. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, бөтен авылдашлар кайта, яшьләр киләләр. Элеккеге тарихыбызны барласак, авылларның дәрәҗәсе аның мәчет, мәдрәсәле булуы белән билгеләнгән. Азан кешеләрне Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылырга, намазга чакыра. Азан тавышы матур тойгылар тәрбияли. Күңелендә иманы булган кеше бу тавышны якын итеп кабул итә. Киләчәгебезнең әдәп әхлагын кайгыртып яшәүче, игелекле эшләр башкаручы иманлы кешеләр күбрәк булсын дигән теләктә киләсе җомгага кадәр саубуллашам. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Татарстан юллардагы камералар саны буенча илдә лидер буларак танылды. Тиздән алар тагында артачак, ел ахырына камера комплексларының гомуми саны 1000гә якынлашырга тиеш. Дәүләт автоинспекциясе фаразлары буенча юл транспорт һәлакәтләренең гомуми саны һәм аларның авыр нәтиҗәләре кимер дип көтелә. Республика ЮХДИ мәгълүматларына караганда, бүгенге көндә Татарстанда 897 җайланма урнаштырылган. Быелның 7 аенда Дәүләт автомобиль инспекциясе юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозучыларга 4 миллион эш кузгатылган. Шуларның 3 миллион ярым чамасы фото-видео теркәү җайланмалары ярдәмендә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Рекламадан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.